Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Без кышкы булса да чыдам түгел, камыда балыкчылар вафат. Бүген Россия Федерациясе Конституциясе көне шул уңайдан барлык ведомстволарда да халыкны кабул иттеләр. Тауда шуып, уйнаудан уйнак чыгарга мөмкин. Мәрәкәс аръягында балалар куркыныч шөгыль тапкан. Кичке балык тоту фаҗига белән тәмамланам. Кичә Каманың түбән биефында без ярылып ир-атларны агым алып китә. Берсен коткаралар, калганнарын эзләүгә бүген иртән кирештеләр. Коткаручыларга 5 балыкчы белән без агып китте дигән хәбәр кичә кич килеп ирешә. Шалтыратучылар балыкчылар үзләре була. МЧС хезмәткәрләре тиз арада урынга ашыга. Юлда балыкчылар белән сөйләшәләр, әмма элемтә өзелә. Шулай да бер ир-атны коткарырга өлгерәләр. Вчера нам удалось спасти одного из пострадавших живым, передали его скорой медицинской помощи, где ему была оказана помощь, и он был госпитализирован во вторую горбольницу. Его состояние, по нашим сведениям, стабильное, то есть он получил переохлаждение общее. Эзләү эшләрен бүген иртән яңартылар. Судан 2 балыкчының гәүдәсен чыгардылар. Эзләүдә 100-гә якын кеше катнашты. Чистай, Казан инспекторлары да ярдәмгә килде. Ярдан 30 метр ераклыкта бозлар арасында бер ир-атның гәүдәсен таптылар. Соңрак суда икенче балыкчының аягын күреп алдылар. Соңыннан аларның 60 һәм 37 яшьлек әтиле уллы икәне ачыкланды. Как мы видим, лед здесь не окреп от 2 до 7 сантиметров. Но в связи с тем, что постоянно спуск воды производится, лед здесь нестабильный, то есть постоянно движение воды, здесь находиться категорически нельзя, тем более рыбачить. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре боз юкка дип кисәтә, әмма эзләү эшләре төгәлләнмәде. Кемдер бездә 5-8 кеше бар иде ди, әмма югалу турында гариза 2 кешегә карата гына бирелгән. Аларны инде үле килеш таптылар. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүген Россия Федерациясе Конституциясе көне ил президенты кушуы буенча елдагыча бүген бердәм кабул итү көне оештырылды. Көндезге 12-дән кичке 8-гә кадәр шәһәрдәшләр үзләрен борчыган сораулар белән мэрның кабул итү бүлегенә, төрле министрлыкларга, дәүләт органнарының Чаллыдагы филиалларына мөрәҗәгать итте. Прокуратурада да халыкны алдан язылусыз кабул иттеләр. По статистике, большая часть жалоб приходится на действия органов следствия дознания, службы судебных приставов, а также на действия работодателей. Прокуратурой города ежедневно осуществляется прием граждан в рабочее время с 8 до 17 часов с перерывом на обед. Түрәләргә яңа ел алдыннан бүләк бирү һәм алу тыела. Россиянең хезмәт һәм социаль яклау министрлыгы яңа ел һәм Раштуа бәйрәмнәре алдыннан барлык министрлык һәм идарә тармакларына юллаган хатында шул хакта искәртә. Хатлар Россия Федерациясенең субъектлары, югары башкарма хакимият органнары, федераль дәүләт органнары, бюджеттан тыш дәүләт фондлары һәм дәүләт корпорацияләренә җибәрелгән. Идарә тармагы сайтында билгеләп үтелгәнчә, вазифаи затларны бүләк алган өчен хәтта эшеннән дә азат итәргә мөмкиннәр. Әгәр бүләк ришват буларак бәяләнсә, җинаять җаваплылыкка каралган. Беркетмә чаралары, командировка һәм башка рәсми чаралар вакытында алынган бүләкләр генә искәрмә булып тора. Чаллыда лыслы яшь агачларны законсыз кисү, яңа ел чыршыларын әзерләү, ташу һәм сатуны контрольдә тоту максатыннан чыршы операциясе башланды. Урман инспекторлары, эчке эшләр органнары хезмәткәрләре белән берлектә лыслы агачларны законсыз кисүгә юл куймау өчен чыршы ташыган транспортны тикшерәчәк. Рөхсәтсез әзерләнгән чыршыларны сатуны кисәтү максатында салым инспекциясе хезмәткәрләре белән берлектә сәүдә урыннарында рейдлар узачак. Лыслы агачларны законсыз кискән өчен административ җаваплылык 5000 сумнан артык зыян китерилгән очракта җинаять җаваплылыгы каралган. Административ җаваплылыкка тартылган гражданнарга 5000 сум, вазифа биләүче кешеләргә 50 000 сум, юридик затларга 400 сумнан 700 000 сум штраф салына. Җинаять җаваплылыгын 10 елга кадәр иректән мәхрүм итүне күз уңында тота. Моннан тыш гаеплеләр китерилгән зыяны да капларга тиеш булачак. Тауда шоу балалар өчен куркыныч. Чаллы ТВ редакциясының кайнар элемтә телефонына Мәләкәс аръягында яшәүче әтиәниләр шулай дип шалтыратты. Төзелеш эшләре вакытында туфрактан өелгән тау дөрестән дә балалар күңел ачыны өчен түгел. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Әлеге тау яңа мәктәп төзелгән вакытта барлыкка килгән. Тау балалар өчен түгел, ул текә үзе боз белән капланып өлгергән. Урыны белән металл чыгып тора. Торак комплекста яшәүче Кәрим Ганиев та көн сайын биредә шуа. Аларның кисәтү ясаганы юк ди ул.
На санках я думаю, что тут опасно, потому что они как бы железные. Не знаю, они опасные на ледянках или, допустим, на таблетке. Тут не опасно. Kor yog'och bolaşaga biriga kun sayın yeri jarohatlar olgan yuk, emma şanalar vatıldı diler. Лучше на ледянках кататься, потому что санки железные, и тем более можно головой удариться. На этой горе мы еще игрались летом. Потом я прихожу сюда с дома, чтобы с санками и катаюсь на них. Мини-мани биле әйтә әкрен генә шул. Bizning ijrat türkümü işlegen vaqtda bir mala yığılıp bitin yardı, emma bu işrak sınğısı bulmaska da mümkün. Güzel Şahapova, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Үзегезне бер чыган проблемалар белән Шалу ТВ редакциясының кайнар элемтә телефонына мөрәҗәгать итә аласыз. 51-31-31 телефоны тәүлек дәвамында эшли. Үзегезнең хәбәрегезне телефон номерын автоответчикка калдырырга кирәк. Безнең журналистлар сезгә яңадан шалтыратып, проблеманы хәл итәргә ярдәм итәр. Хәзер рекламалы мәгълүмат ипи камыр ризыклары диюгә безнең төбәк кешеләре Шалу икмәге предприятиесен күз алдына китерә. Шуңа күрә әлеге компаниянең юбилее да игътибарга лаек. Бүгеннән без Шалу икмәге акционерлык җәмгыятенең юбилеена багышланган сюжетлар күрсәтә башлыйбыз. 45 ел дәвамында алдынгылыкта ничек барырга була? Бу серне безгә предприятиедә шиштеләр. Бүген Шалу икмәге хаклы рәвештә Татарстанның иң эре алдынгы икмәк һәм кондитер эшләнмәләре җитештерүчеләреннән берсе булып санала. Базарның 30% аңа туры килә. Зур хезмәт юлы үтелгән хәзер предприятие ябык цикл схемасы буенча эшли. Ул иген үстерүдән кибет киштәләрендәге әзер продукция белән төгәлләнә. Төбәк һәм федераль кибетләр шелтәре бар. Мы работаем на немецком оборудовании. У нас стоят и итальянские комплексы тестомесильные, Санкасьяна. У нас стоит комплекс по приготовлению собственных заквасок. У нас стоит участок, мы сейчас развиваем, реконструируем участок по приготовлению опар, который даст батоны и булочные изделия нового качества. Шималдан алып кибет киштәләрендәге продукцияга кадәр җитештерүнең барлык этаплары да сыйфат тикшерүе уза. Предприятиянең үзенең яхшы җиһазландырылган лабораториясе бар. Бу сыйфатны югары тотарга ярдәм итә. Элеватор һәм тегермән комплексы производствоны Шимал белән 100%ка тәэмин итеп тора. Шимал экологик яктан чиста, Сарман, Мөслим, Минзәле авыл районнарыннан килә. Шалу икмәгенең тагын бер данлыклы сәүдә маркасы Тартугалия. Кондитер фабрикасы бик тәмле десертлар һәм тортлар чыгара. Аларны Татарстанда гына түгел, чит җирләрдә дә беләләр. Наша компания ведет постоянный поиск изделий с высокими вкусовыми свойствами. Запущена линия мелкоштучных изделий. Линия производит слоеные, сдобные, песочные изделия с начинками и без. Шалу икмәгенең тагын бер уңышлы зур проекты Чылны фуд комбинатта яшелчә, ит һәм балык эшләнмәләре ясала. 2012 елда Шалу икмәге структурасында яңа предприятие эшли башлады. Бу Чылны логистик. Ул җитештерүчеләрдән турыдан-туры Шимал алу белән шөгыльләнә. Шуның нәтиҗәсендә сатып алу бәясе сизелерлек кими. Соңгы уңышлы проектлар арасында мудрый пекарны атарга мөмкин. Тәмле камыр ризыклары натураль ингредиентлар нигезендә эшләнелә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима», ТЦ «Палитра», 3-й этаж. В Челнах открылось детское отделение клиники «Прозрение». Лечение косоглазия, близорукости и других заболеваний глаз. Регулярные приемы кандидата медицинских наук Ольги Карепановой. «Прозрение детям», поселок Зябь, 1701. Кировская обувная фабрика предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви. Замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. На все работы фабричная гарантия. Представители фабрики принимают вашу обувь на реставрацию в городе Набережные Челны каждые 2 недели. Ждем вас 13 декабря в шахматно-шашечном клубе.